Тапшыруыбызның алдагы 2 кытлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Мукминова Мәрзия Шакир кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 70 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, улы Наил, тормыш иптәше Татьяна, оныклары Руслан һәм Диана, кызы Наилә, кияве Роберт, оныклары Айсылу һәм Айнур, кызы Рушания, кияве Радик, оныклары Альбина һәм Амирочка котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең газиз кешебез 1951 елның 16 мартында Бахтиевка авылында дөньяга аваз сала. Авыл мәктәбен тәмамлап, Иске Кулаткыда сатучы һөнәрен үзләштерә. Укуын бетереп, ул янәдән туган авылына кайта һәм яшь булуына карамастан, кайда эш бар, шунда тотынырга тырышып, фермага сыер савучы булып урнаша. Фермада 5 ел эшләгән дәвердә лаборанткада була, учетчикта буларак эшләп өлгерә. 1970 елда Газизә тиебез, яраткан тормыш иптәше Мукминов Рушан Али улын очратып ул кияүгә чыга. Татулыкта һәм мәхәббәттә 3 балаларын, уллары Наил, кызлары Наилә һәм Рушанияне тәрбияләп үстерәләр. Элеккеге замана таләпләре буенча ул озак еллар кайнанасы белән бергә тату килеш гомер кичерә. Әбиебез аңа балаларны үстерүдә беренче ярдәмчесе була. 1983 елдан алып, әниебез почтада хат ташучы булып эшли башлый. 17 ел шушында намуслы хезмәт итә. Бар авылдашлар да аны яратып хөрмәт итәләр. Газизыбыз хәзерге вакытта лаеклы ялда. Кызганычка каршы гомер агышы якыннарны мәңгелеккә тартып алды. Башлап кайнанасы, аннары әтиебез, тормыш иптәше дә үлеп киттеләр. Һәм бар тормыш авырлыклары да аның җилкәләренә төште. Ләкин ул ир-атлар эшендә, үзенең хатын-кызлар вазифасында төгәл килеш эшләп килде. Балалар үсеп читкә таралыштылар. Улы Никольск шәһәрендә гаиләсе белән яши. Ә инде яраткан кызлары туган авылларында калып, әниләреннән ерак түгел гомер итәләр. Картлык чорда әлбәттә саулык инде саф килеш калмый. Ләкин без әниебезгә бер чиргә дә бирешмичә яшәргә теләп калабыз. Без бөтенебез дә гадел хезмәтебез, үз тырышлыгыбыз белән гомер кичерәбез. Андыйларга бу тормышта яшәве бик авыр булса да, шушындый булып тәрбияләнүебезгә уфтанмыйбыз. Һәм әниебезгә барысы өчен дә зур рәхмәт әйтәбез. Һәм әниебезне ихлас күңелдән 70 яшьлек туган көне белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, син безнең өчен иң кадерле, иң ягымлы кеше. Синнән башка без бу гомеребезне күз алдыбызга да китерә алмыйбыз. Бар кылган изгелекләрең өчен мең рәхмәт, кадерлебез. 70 яшын килеп ишек шакый. Тик бер үк син калма куркынып. Әйдә әле матур бәйрәмеңдә бергә шәйләр ишик утырып. Күрәсеңме, балаларың килде, оныкларың сөеп кочалар. Бәхетеннән ни бар балаларың янәшәңдә кыштай очалар. Нинди теләк сиңа эзлик диеп, иртә белән куйдык уйланып. Теләгебез озын-озак гомер, безнең өчен яшә шатланып. Синең карашларың нурлар чәчә, тавышларың бирә рәхәтлек. Әниле кешедән дә кадерлерәк табып булмый тагын бәхетне. Котлы булсын матур юбилеең, 70 бит ул әнкәй, күп түгел. Аяз булсын, һәр чак кояш белән бизәлсен шәйдегел күгең. Кадерле Мәрзия Шакировна, бала оныкларыгыз һәм барча якыннарыгызның да теләкләренә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Ашыгыплар каршы алырга дип, әни чыккан капка төбенә. Җиңел шәләп ак яулыгын бәйләп,
Жәлін салып менә иңенә Қайтқан шақта бізіні қаршы алар Кеткенде қолы бұлығып ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін әйтіп юатыр Сенің дұға тіләклерің сақлап Йөрүтәләр олы юлларда Бізбі тартып тұрған кебек гүлсин Күз алдымда минем ойларда Қайтқан шақта бізіні қаршы алар Кеткенде қолы бұлығып ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін әйтіп юатыр Әни сабыр қанатым сен Күңелімнің мұңлы бір қылы Сенің сөзден, сенің тілеклерден Башлана бик тұрмышның юлы Қайтқан шақта бізіні қаршы алар Кеткенде қолы бұлығып ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін әйтіп юатыр Қайтқан шақта бізіні қаршы алар Кеткенде қолы бұлығып ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін әйтіп юатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін әйтіп юатыр Мәрзия Шакир кызы Мукминованы 70 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән Усть-Кулат кавылыннан туганнары Аклима апа, Хвалынск шәһәреннән Шакира апа, Бөгелмәдән Таслима апа, Бахтиевкадан 2 тума сеңлесе Гүзәл, тормыш иптәше Акрам, Санкт-Петербург шәһәреннән 2 тума энесе Газиз һәм Валя, дуслары Олег һәм Ирина, һәммәсе дә гаиләләре белән котлап, шулай ук бүген кәефен күтәрергә телиләр. Булса да була кеше тормышында туган дигән кешеләр. Туганнары да төрле була ул. Менә Мәрзия апабыз киң күңелле, олы йөрәкле. Безне гел ачык йөзе, елмаючан карашы, тулы табыны белән чын күңелдән каршы алучы кешебез ул. Апабызга 70 тула дигәнгә без әле үзебез дә ышанып җитмибез. Чөнки күз салыгыз, ул бигрәкләр дә яшь, шибәр күренә. Син барыбызның да кем нәрсә белән ни эшләгәнен белеп торасың. Ялгыш кына юлдан тайпылсак, вакытында дөрес киңәшеңне бирәсең, җитди кисәтүләреңне дә ясыйсың. Без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Юбилееңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәвеңне телибез. Гомерең матур үссен. Бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә хәзер.
Бүген без сине нык назлап, кышып яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек, саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Якыннарыңның җылысын тоеп, балаларыңның игелеген күреп яшә. Якын кешебезнең туган көне. Барыбыз өчен бәйрәм. Чәчәкләр белән бер рәттән китердек теләк бәйләм. Чишмәдәй шыңлый тавышы, карашы кояш төсле. Үзе нечкә күңелле хатын, тик кырыш сыман көчле. Якыныбызның бүген юбилее, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барында. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагында. Синнән дә юк кадерлерәк, ягымлырак кешебез. Олы бәхеткә төренеп яшәвеңне телибез. Кадерле Мәрзия Шакировна, якыннарыгыз сезгә җир шарының бар якты теләкләре белән бергә матур җырда юллыйлар. Кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыр өчен гүнә, туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә, өйрәнәсең түзәргә. Тормыш биргән сынаулардан көчле булып яшәргә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Бар канатны кайырмаска, ялгышып айырмаска. Еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Бу җиһанга